Тапшырынның алдагы котлау хатлары Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Әминә Яхия кызына юллана. Бүген 19 июль көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Расиме, кияве Илдус, улы Али, килене Эвелина һәм 5 оныгы котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газизлардан да газиз булган кешебез бар гомерен балалар ярату аркасында 41 ел укытучы булып хезмәт итүгә багышлады. Эше белән артык мавыкса да ул гаиләсенә дә вакыт тапты. Без балалары өчен җанын бирергә дә әзер булган әни булып яшәде. Бүгенге көндә инде оныкларын үстерешергә ярдәм итә. Әниебез лайыклы ялда булса да, бүген дә аны берәү дә онытмый. Авылда һәм районда да ул абруй, дәрәҗә казанган кеше. Аллага шөкер, ул дин юлыннан да барып, 5 вакыт намазын калдырмыйча, уразасын тотып яшәп килә. Һәркемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып, ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана, бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар, чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда балаларым, йөрәк җимешләрем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Һәркемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Әниебез безне бик ярата, 2 баласын да тигез күрә. Ярый әле әнием, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йылдызлы, якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт иттең. Балачак шукчак диләр. Безнең дә төрле чагыбыз булгандыр, әнием. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әниебез барысы өчен дә. Зур рәхмәт. Биргән киңәшләрен тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде әниебез. Кулларымнан килсә иң бәхетле кеше итәр идем сине, әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеңә салмас идем кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй, баш иябез синең алдыңда. Хөрмәтле Әминә Яхиевна, чын күңелдән барча изге теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә бала оныкларыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Yürekteki bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere külüp, şeştenigin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin anın rahmet. Şeştenige nasip asanda yuğala bütün hasret, barısı için enkeysin anın rahmet. Yaşadın gel bizning için, uylarını da gelip ala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştenige nasip asanda
Yuğala bütün hasret barısı işin en keyfime min rahmet. Enkeler kızı İskender'e otururuz. Belki kaçkaç kaldıratırsız, güçlüğe jiberseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede yaşasan idi şulay. Uzun ömür bir idi Gülgesine Xuday. Şeştenigi nasip asanda yuğala bütün hasret barısı işin en keyfime min rahmet. Şeştenigi nasip asanda yuğala bütün hasret barısı işin en keyfime min rahmet. Barısı işin en keyfime min rahmet. Ayupova Әминә Яхия кызы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырар. Бу юлы тапшыруга кайын сеңелләре Самара шәһәреннән Халима апа, Сургут шәһәреннән Мәрьям апа, Сергиевскидан Халида апа җылы эчтәлекле котлау хаты язганнар. Бүгенге юбилярыбызны котларга керешер алдыннан аның хакында берничә сүз сөйләп үтәсебез килә. Михрбанлы, игътибарлы, күркәм күңелле, олы йөрәкле хатын ул. Тормыш аны бер сукты, бер күтәрде дигәндәй. Кызганмыйча бик зур сынау аша үткәрде. Көтмәгәндә аның тормыш иптәше бу дөньяны ташлады. Йөрәк дигәннәре тимер түгел. Бер көн туктап куеп якыныбызны ялгыз итте. Ул бер үзе 2 баласы белән калды. Аларны олы тормыш юлына бастырып, туйларын уйнап, бар авырлыкка каршы көрәшеп, җиңеп чыгып, бүген инде 5 онык әбисе булып яши. Инде күптәннән безнең бер туган абыебыз дөньяны ташлап китсә дә, үз апабыз шикелле бик якын һәм кадерле булып яши җиңгәбез. Ул һәр вакыт безне кунак итеп, җылы каршы алып озатып кала. Туганлык җепләрен өзмичә, күпләргә көнләшерлек мөнәсәбәт саклый ала. Без аңа моның өчен бик рәхмәтле булып яшибез. Әйе, вакыт бер урында басып тормый. Без улыгайдык, тигәлегә картаймадык. Тормышларыбыз Аллага шөкер кылырлык, зарланасы урыныбыз юк. Алда ни язганына сабыр кылып, уфтанмыйча, бергәлектә, бердәмлектә гомер итик. Якыныбыз туган көнен каршы ала иртә таңнарда. Күпме наз соң аның йөрәгендә, күпме сөю аның җаннарда. Картаям дип юкка сөйләмәше, кем ышаныр сине карт дисәк. Кәефләрең булыр күтәренке, бүген бәйрәмеңә без килсәк. Сиңа телибез без саулык бары, тыныч үтсен алгы көннәрең. Имин үтсен бер борчымый сине, Аллам язган озын төннәрең. Әгәр килсә иде хәлебездән, җырлар язар идек бүләккә. Килми бары, шуңа кушабыз без күптән язылганын теләккә. Хөрмәтле Әминә Яхьевна, бар якыннарыгызның теләкләрен бергә үреп, матур җырын сезгә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Матур үтсен безнең гомерләр, җан туганнар белән үгерләп яшик, булмасын бердә үкенүләр. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Уяда үскән кошлар кебек, очтык инде төрле якларга. Кадерле мизгелен балачакның калды күңелләрдә сакларга. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым.
yaşav seri, dähit kişi bары tip tuğanlar belendir. Kömülüp şatlıkka, umuşlarga, tuğanlar belen ötsen öğanır. Görüşüp yaşayık, yürüşüp yaşayık,